Хәерле кич, Мөслим телевидениесендә яңалыклар чыгарылышы. Бүген сезне мин, Рәмилә Сәләмова, сәламлим. Узып баручы атнаның мөһим вакыйгалары турында кыскача. Терлек азыгы җитәрме? Авыл хуҗалыклары малларга яшел масса әзерләү белән мәшгуль. Балалар җәйге ялда. Түбән Табын интернат мәктәбендә балалар өчен лагерь оештырылды. Туксанда да ут кебек. Октябрь авылында гомер итүче Мәгъфурҗан Ханнанов 90 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтте. Ә хәзер шушы һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Узып баручы ел бик үзенчәлекле килде. Яздан соң тиешеннән артык нормада җылытып җибәргән һава шартларында калкынып киткән үсентеләрне көтелмәгән суыклар харап итте. Инде көннәр җылынып, яңадан тернәкләнеп килгәндә, аларның үсешен һава температурасының озак вакыт түбән торуы тоткарлады. Нәтиҗәдә, терлек азыгы әзерләү дә берникадәр соңга калды. Шуңа да карамастан, Август-Мөслим агрофирмасында терлек азыгы әзерләүнең инде икенче чиратына керештеләр. Тулырак коллегам Фәридә Гайнетдинова сюжетында. Агрофирма механизаторлары Үрәзмәт Чишмә авылы янындагы басуда күпьеллык үләннең икенче катын чабуга керешкәннәр. Үләннең биеклеге бик озын булмаса да, нәкъ менә хәзер чабу кирәк, ди белгечләр. Шуңа күрә дә көннең һәр минуты исәптә механизаторлар өчен. На сегодняшний день на полях работает это две косилки. Одна бабочка, это классовская косилка, и Макдон. Один волокообразователь и 4 техники на перевозке. 2 техники на трамбовке работают. На сегодняшний день также, как бы погода нам позволяет сейчас, очень ждали дождей, и ведем посевные работы по многолетним травам, получается. Август Мөслим агрофирмасында бүгенге көндә 4362 баш эре мөгезле терлек исәпләнә. Шуларның 2397-се савым сыерлары. Агрофирмада узган елдан калган терлек азыгы да бар. Бүгенге көнгә әзерләнгән ризыкка җыеп аласы үлән һәм кукуруз мәйданнарының уңышын да кушкач, терлек азыгы җитәрлек булыр, ди августлылар. На сегодняшний день у нас заготовлено с первого укоса однолетних трав 3200 тонн, многолетних трав 1600 тонн. С второго укоса планируем с многолетних трав заготовить 1600 тоже, в порядке 1600 тонн. С однолетних трав уже заготовили 1500. Елның катлаулы авыр килүенә карамый авыл хезмәтчәннәре булган һәр әйберне вакытында җыеп алырга тырышалар. Терлек азыгы да җитәрлек әзерләнер, терлекләребез тук булыр дип ышандыра алар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Җәйге каникуллар җитүе белән бергә балалар урман иле стационар сәламәтләндерү лагерында яллар башлануын аерымча түземсезлек белән көтеп ала. Быелны анда тулаем яңару процессы бара. Төзекләндерү эшләре тәмамлангач, заман таләпләренә җавап бирердәй итеп яңартылган биналарда балалар үзләрен иң яхшы санаторийда ял иткән кебек сизәрләр дип ышанасы килә. Эшләр барышы белән безнең иҗат төркеме дә танышып кайтты. Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагеры территориясе тулы бер төзелеш мәйданын хәтерләтә. Биредә һәр кайда эш кайный. Төзекләндерү эшләрен алып баручы оешма эшчеләр дә, су һәм электр линияләрен алыштыручылар да һәр кайсы үз эшләре белән мәшгуль. Республика программасы ярдәме белән башланган төзекләндерү эшләре лагерьны өр-яңадан үзгәртергә мөмкинлек биргән. Бүгенге көндә инде капиталь ремонт бик актив башкарыла. Юллар салынды, велодорожкалар, койма коелды, майданчык, балаларга майданчык ясалды. Шулай ук инде су, канализация, электричество системалары алмаштырылды. Төзекләндерү эшләре тәмамлангач, ял итүче балалар өчен дә, хезмәткәрләр өчен дә бар уңайлыклар булачак биредә. Балалар мәйданчыгы да яңадан ясалган. Биредә тротуар җәелгән, утыргычлар һәм сәхнә урнаштырылачак. Яктырту лампалары алыштырылган. Ашату блогы да яңа инвентарьлар белән тулыланачак. Шулай ук лагерь территориясе буенча тротуар юллар ясалган. Велосипед белән йөрү өчен дә юллар эшләнгән. Барлык биналарда да санузел бүлмәләре эшләячәк. Һәр кайсында электр, су линияләре яңартылган, тәрәзәләр алыштырылган. Шулай ук салкынча һава торышы вакытында җылылык кушарга да мөмкинлек булачак. Моның өчен бүлмәләргә җылылык торбалары урнаштырылган. Гомумән, лагерьда һәркемгә уңайлы һәм яхшы булачак. Бу елны безнең капиталь ремонт булу сәбәпле лагерьларны башка җирдә оештырабыз. Шулай ук менә Түбән Табын интернат базасында яшьлек лагере оештырдык. Аның эчтәлеге бик нык, яхшы булды. Балаларга нык ошый, ата-аналарга нык ошый. Шуңа күрә инде икенче елга Урман иле лагеренда да балаларга эчтәлекле ял оештырырга планлаштырабыз. Киләсе елда лагерь балаларны кабул итәчәк. Өч сменада 200 гә якын бала ял итәр дип көтелә. Мондый матур һәм бөтен мөмкинлекләре булган ял лагерында ял итү үзе бер олы бәхет. Бары тик балалар кадерен белеп, яхшы ял итсеннәр дигән теләктә калабыз. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Дәвам итәбез. Машина иярләүче гүзәл затлар саны аз түгел. Мөслимдә быел 14 мәртәбә Автоледи 2023 конкурсы узды. Бәйгене Мөслим һәм Сарман районнары буенча юл иминлеге дәүләт бюджет учреждениесе ДОСААФ оешмасы белән берлектә оештырды. Бәйгедә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Сер түгел, машина йөртүче хатын-кызлар саны көндә арта бара. Бәйсезлек яратучы, мөстәкыйльлеккә омтылган туташ һәм ханымнар үзләренең осталыкларын ДОСААФ оешмасында сынаудан башлады. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен белү елда хатын-кызларда моннан берничә ел элек тапшырган имтиханнарын исенә төшерә. Бер хатасыз имтиханны бирүче табылмаса да, конкурста катнашучылар моңа әллә ни көенмәделәр. Иң мөһиме җиңү түгел, катнашу бит. Бу ярышта елдан-ел хатын-кызлар күбрәк катнаша. Хәзер вакытта район җирлегебездә руль артында йөрүче хатын-кызларыбыз да бик күбәеп киттеләр. Алар исән-имин генә йөрсеннәр иде. Барыбыз да юл хәрәкәтләрен ясамыйча, әйбәт кенә исән-имин генә йөрергә язсын. Безне өйдә көтәләр. Автоледи конкурсы Мөслим районында 2009 елдан бирле үткәрелә. Хатын-кызлар катнашырга киләләр инде, но теләк белдерүчеләр бик күп дип әйтмәс идем. Монда инде мин уйлыйм, иң батыр хатыннар килә торгандыр. Машина йөртү осталыгын сынау ДОСААФ полигонында узды. Руль артында кызлар үзләрен бик иркен тоттылар. Әлеге Автоледи конкурсында беренче генә катнашуым түгел, бик теләп катнашам. Без инде монда белемебезне, тәҗрибәбезне арттырабыз, ныгытабыз. Шушы конкурсны оештыручыларга чиксез рәхмәтемне җиткерәм. Юлларда һәммәбезгә исән-имин, хәвеф-хәтәрсез йөрергә язсын. Руль артында күпчелек ир-ат хатын-кыз күреп елмаеп куйса да, гүзәл затлар яулый алмаган биеклекләр юк әле. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче урынга Мөслимнән Зәлия Ибраһимова лаек булды. Җиңүчеләргә дә, катнашучыларга да бәйгене оештыручылардан кыйммәтле бүләкләр бирелде. Автолединың зона туры 3 августта Казанда узар дип көтелә. Анда Мөслим данын Зәлия яклаячак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Октябрь авылында гомер итүче Мәгъфурҗан Ханнановка 90 яшьне һич биреп булмый. Танылган балта остасы да, төзүче дә ул. Авылдашлары якын тирә авылларда гомер итүчеләр Мәгъфурҗан абый куллары белән салынган йортларда әле дә бәхетле гомер кичерә. Мәгъфурҗан 13 яшендә осталар бригадасы белән беренче түбәсен яба, авылдагы клубны яңартып эшли. 52 елда армия сафларына алынып, 4 ел Ерак Көнчыгышта хәрби диңгез флотында хезмәт итә. Балта осталык һөнәренә әткәйдән күчкәндер. Әткәй шөгыльләнәдер, ару гына балта остасы. Шөгыль шул булды. Чоя, баскан җиреннән ут чәчрәтеп торган егеткә авылның бөтен кызы гашыйк була. Сабантуйга бераз акча юнәтергә дип Мәгъфурҗан Пермь якларына юл тота. 2-3 айга дип кенә киткән сәфәр 12 елга сузыла. Озак еллар Пермь өлкәсендә ГРС төзүдә хезмәт куя. Шушында булачак тормыш иптәше Балык бистәсе районы кызы Мәдинә белән таныша. Кавышып Пермь өлкәсенең Яево бистәсендә гомер кичерәләр. Сагындыра башлады туган җир. Тегендә эшләгән стройка ябылды, туган як сагындыра. Ничектер барыбер туган якка кайтасы. Туктале, мин әйтәм, пока әле минем хәл бар чагында кайтып калырга туган якка. Ул вакытларда авылда чыршы нараттан йорт салучы булмаган. Биек һәм зур йорт була ул авыл өчен. Хәтта Мәгъфур клуб сала икән дип тә сөйлиләр. Авылда пилорама ачып җибәрә. Ак тегермәнне кабаттан торгызалар. АВМ юеш үләннән он киптереп чыгару цехында да эш туктап тормый. Тормыш иптәше Мәдинә апа белән алар 2 кыз, 3 ул үстерәләр. Бүген Мәгъфурҗан абыйның 8 оныгы, 5 оныкчыгы бар. Әтием һәм әнием безнең шундый, безгә, балаларга шундый яхшы тәрбия биргәннәр. Хезмәткә өйрәтеп, хезмәтне яратырга, кешеләрне яратырга, хөрмәт итәргә, өлкәннәрне, өлкәнчә, кешеләрне кеше итеп, менә шушындый тәрбия алганбыз без. Ул як белән инде без гомумән балалар бәхетле. Мәгъфүрҗан абыйның зирәклеге һәм тырышлыгына күзләр тимәсен, бүген дә хәрәкәттә ул. Бакчадагы яшелчәләрне барлау, су сибү, үстергәндә төрле алымнар куллану дисеңме? Иртәнге чыкта ишек алдында бәбкә үләннән ялан аяк йөрү булсынмы, барысына да җитешә. Аллаһы Тәгалә үзенә сәламәтлек, озын бәрәкәтле гомер насыйп итсен. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Җәйге яллар балачакның иң рәхәт һәм истә кала торган вакыты. Хәзерге балалар каникулга чыкканчы ук кайда барачакларын, ялны кемнәр белән уздырачакларын планлаштырып куялар. Авылларда әби-бабай, туганнары булганнар шунда юл тота, мөмкинлекләре булганнар көньяк төбәкләрдән, чит илләрдән урап кайта. Әмма үзебезнең мәктәп яны лагерьларында, бигрәк тә нарат астында урнашкан урман илендә ял итмәгән балык сирәктер. Теманы Наилә Сәлахова дәвам итә. Быел Урман иле ял һәм сәламәтләндерү лагеренда капиталь ремонт эшләре башкарыла. Шул сәбәпле балаларның ялы сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен Түбән Табын интернат-мәктәбендә оештырылды. Бершәр атналык ике сменада 120 балага ял итү мөмкинлеге тудырылды. Әлеге лагерьда инде безнең балалар 60 бала ял итә. Бүгенге көндә икенче смена бара. Шулай ук инде балаларга райондагы оешмалардан коллективлар киләләр, төрле чаралар оештыралар. Шулай ук мәктәптән тыш эшләр үзәге педагоглары кызыклы түгәрәкләр үткәрәләр. Көннәр аяз булганда балаларның күмәк чаралары тышта оештырыла. Ә менә ГТО нормативларын тапшыру мәктәпнең спорт залында үткәрелде. Балалар озынлыкка сикерделәр, идәннән күтәрелделәр, алга иелделәр һәм йөгерделәр. Балалар бик әзерләнгән, барлыгы 60 бала монда шөгыльләнә. Әйтергә кирәк, бүген инде без озынлыкка сикерәләр, балалар отжимание ясый, аннан соң инде наклон вперед ясый һәм шулай ук челночный бег. Аларның результатын инде мин яңадан ГТО системасының протоколы тутырып системага кертәм. Шуннан соң инде аларга төрле знаклар кайтачак. Балалар лагерьда яшәү шартларыннан, оештырылган чаралардан бик канәгать. Миңа лагерьда ошады. Анда монда рәхәт, ошаталар. Миңа нык ошый монда. Миңа бу лагерьда ошый ашату, кружоклар, байкерларда, машиналарда чабу. Монда миңа нык ошады робототехника, ничек монеталар суктык. Төрле-төрле уеннар уйнаталар. Футбол уйныйбыз. Миңа бик монда ошый. Безне төрле-төрле уеннар, клаблар итәбез, уйныйбыз. Без зарядка ясыйбыз, йөгерәбез, уйныйбыз. Миңа бу лагерьда ошый, безне 6 тапкыр ашаталар, йоклаталар, мероприятиелар үткәрәләр, таныштыралар кешеләр белән, экскурсияләргә алып баралар, мотоциклларда йөрттеләр, картингта. Балаларның фикерләрен тыңлаганнан соң, безнең дә биредә ял итәсе килә башлады. Оештыручылар тырышканнар, балаларның ялы чыннан да уңышлы булган. Наилә Салахова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба райондашларыбыз Тимерхан һәм Әлфинә Асылгараевлар гаилә көнендә мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале белән бүләкләнде. Үрнәк гаиләнең сере нәрсәдә? 7 дистә елга якын бер сүздә булып яшәү җиңелме? Бу сорауларга җаваплар коллегам Лилия Шәймиева репортажында. Алар бүген дә парлы сукмаклардан җитәкләшеп атлыйлар. Гомер көзләренә бергә кергән өлкәннәрдән самимилек бөркелә. Яңа Карамалы авылында гомер итүче Әлфинә һәм Тимерхан Асылгәрәевларның гаиләсе ярату һәм хөрмәт белән корылган. 62 еллык матур тормышта алар 4 балага гомер биреп, бүген көндә 8 онык, 6 оныкчыкларының кадерле әби-бабасы булып яшиләр. Бер-бер тыңласаң инде шунда. Икәүләп дөньяны да бергә-бергә эшләсәң, шул инде. Береңә берең ачуланышып тормасаң. Бер-берсенә булган ихтирам, сөю хисе күпме еллар үтсә дә югалмаган. Бүген дә бер-берсен кадерләп, кайгыртып кына яши алар. Берен сөйләгәнне икенчесен әйбәтләп кенә тыңласа, һаман да каршы килмәсә, аны каршы килмәй ул. Каршы килсә, мин яратмыйм. Шул. Аны эндәшмәйсең, бер-береңә сүзен тыңларга кирәк шул. Самый главный. Гаилә башлыгы Тимерхан абый хезмәт юлын колхозда башлый, комбайнчы, тракторчы, аннары 9 ел колхоз бригадиры булып эшли. Лаеклы ялга ул колхоз заправкасыннан чыга. Әлфинә апа 38 ел фермада сыер савучы булып хезмәт куя. Һәрвакыт хезмәт алдынгысы булган кыз эшкә җаваплы каравы, тырышлыгы белән хезмәттәшләренең хөрмәтен яулый. Сүз әйтмәде, кыйнамады, ормады, сукмады. Алай андый ни булмады, Аллага шөкер. Мин әниемдә гайбәт булды, балаларны гел өеп-төеп кенә торды. Тегендә монда кунакларга йөрдек алай, тегендә монда кунакларга йөрдек. Мәскәүгә дә барып кайттык әле без. Мамзалиләрне күреп, Лилим бабайны күреп кайттык. Отпуска булса киттек инде икәүләп. Олы яшьтә булуларына карамастан, Асылгәрәевлар актив тормыш рәвеше алып бара. Тимерхан абый озак еллар умартачылык белән шөгыльләнә. Әлфинә апа энә һәм ыргак ярдәмендә төрле әйберләр бәйли. Тату гаиләнең сере бер-береңне аңлап, хөрмәт итеп яшәүдә, кирәк вакытта дәшми калуда, ди өлкәннәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Авылда күп итеп терлек асрау, умартачылык белән шөгыльләнү гадәти хәл. Ә менә авылда чәчәк үстерергә яратучылар бу эшне табыш алу өчен түгел, бары тик матурлык барлыкка китерү, күңел гүзәллекне теләү буенча гына үстерүчеләр турында бик сирәк ишетелә. Мөслимдә яшәүче Гүзәлия белән Сабирҗан Зариповларның ишек алдын күргән һәркем ах итә. Могҗизага тиң әкият дөньясын райондашларыбыз үз куллары белән тудырган гүзәллек тулы бакча белән сезне дә таныштырасыбыз килә. Аларның йорты җирлектәге иң матур йортларның берсе. Бизәкле капканы ачып керү белән биредә булдыклы кешеләр яшәве күренә. Чәчәкләр патшалыгы диярсең. 20 төрдән артык петуния, яран гөлләре, роза һәм лилияләр, вербена, аквилия, лаватера, лобелия һәм башка бик күп төрдәге чәчәкләр ишек алдын бизи. Мин матурлыкка яшьтән омтылганмындыр инде. Ул минем күңелгә кереп калган. Әнкәй безнең авылда бер булгандыр, ул гөлләр ярата иде. Аның бөтен тәрәзә төпләре шау чәчәктә утыра иде. Авыл халкы, күрше авыл тирәләре аңа гөл ботаклары алырга килә торганнар иде. Ул аларга тамыр да җибәреп бирә торган иде инде, ботакларын да бер вакытта да кызганмады. И мин шул матурлык эчендә үстем. Чәчәкләр һәр җирдә. Асылма чүлмәкләрдә, түмәрләрдә, тегермәч эчләрендә, улакларда, чәйнүкләрдә, җигүле атта, җил тегермәне, асылмалы кое, күпер янында. Чәчәкләр өчен савытларны башка бик күп композицияләр, җил тегермәне, балалар мәйданчыгы, бизәкләп эшләнгән җәйге беседка, коены, матур агач эшләнмәләрен тормыш иптәше Сабирҗан абый үз куллары белән ясаган. Гүзәлия ни заказ бирә, үлчәү итә, нинди чәчәккә нинди ни кирәк. Чәчәкләрне бик яратабыз икебез дә. Тырышабыз инде үзебезчә. Кешеләр сокланып чыгып китәләр, килеп. Бала чагалар кайыр чагында машина керткәндә капка-чык белән карап туктап, итеп карап, сокланып карап китәләр инде. Шушы йортны матур итәсе килде. Икебез дә без бер каннан дип әйтим микән дә, Сабирҗан да матурлыкка омтыла, мин дә шулай булдым. Менә тырыша-тырыша шундый матурлыкны эшләргә тырыштык инде үз күңелебездә. Минем өемдә дә гөлләр бик күп. Анда инде билгеле зур гөлләр үсә. Ишек алдында матур итеп эшләнгән ат арбасы. Дивардагы арба тәгәрмәчләре янында фотога төшүчеләр дә байтак. Нигездәге йортны, ихатадагы һәр корылманы Зариповлар үз куллары белән булдырган. Тырыш, уңган гаиләнең бакчалары да гөл чүлмәген хәтерләтә. Ярату, үзара ихтирам булган җирдә генә шушындый матурлыкка урын бардыр ул. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Сезнең игътибарыгызга җиткерәсе хәбәрләр шулар иде. Мин Рәмилә Сәләмова сезнең белән саубуллашам. Алда сезне иманыбызга кайтык тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз.